Исәнмесез, Дөнья студиясын әзерләгән тапшыруны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген бездә кунак бар. Кунагыбыз Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева. Хәерле көн, Хәмдүнә апа. Хәерле көн. Менә эшен тыгыз, концертка әзерләнәсен, яңа җырлар өйрәнәсен. Безнең чакыруны кабул итеп, студиябызга кунакка килгән өчен күңелдән рәхмәт сезгә. Үзегезгә дә зур рәхмәт. Хәмдүнә апа, менә мин сине якын итеп Хәмдүнә апа дип эндәшәм, чөнки мин сине бик узак еллар инде беләм һәм һәрвакыт аралашып яшибез. Синең иҗатын менә татар җыр сәнгатен өйрәнүчеләр өчен бик кызык, бик бай материал. Менә шушы тарих белән, җыр тарихы белән кызыксынган кешеләр һәрберсе карап чыксыннар иде шул тарихны дигән теләктә торам мин. Репертуарыгыз бай, менә бер көнне сөйләшкәндә 700 дән артык җырым бар дидегез. Менә шуларның һәрберсе истәме? Һәрберсе истә, кайсы берсе менә җырчылар җырлый. Кайчандыр җырлаган җырларны җырлый. Каян ишеттем икән бу җырны баш вата торгач үзем җырлаган булып чыгам. Искә төшә. Искә төшә. Аның күбесе радиога язылмыйча калды инде. Шул вакытында җырлаганда калган инде. Халык җырларын бер кайчан да төшергәнем юк репертуарга. Мин аны нишләп язылмаганын да беләм. Сез өчен бер кайчан да фонограмма белән җырламыйсыз чөнки. Сез һәрвакыт тере тавыш белән җырлыйсыз, шуңа күрә җырлыйсыз да ул җыр туктап тора, яздыртырмын да дип калдырасыз да, шул килеш калып тора. Шунысын гына искә төшә, шулай бит инде. Бу әлдә шулай, менә яңа җырларыгызны сорыйлар, кая бар икән, ичмәсәм интернетта юк бит диләр. Чөнки аны язмасы юк, сез аны тере тавыш белән җырлыйсыз. Менә үземә сүз бирдем, бу ноябрь ахырларына, декабрь башларына бөтен җырларны җыйнап диск чыгарырга димин. Минем 30-дан артык кына бер кеше җырламаган халык җырлары чыгардым бит әле. Әле шактый гына архивымда, үземнең архивымда бөтенләй белән кеше җырламаган халык җырлары әлдә бар. Шуларны эшлисе бар, эшкә. Хәмдүнә апа, менә татар халык җырларына игътибар каян килә ул? Татар халык җырларын белмәсәң, җырлау минемчә җырлап булмыйдыр дип уйлыйм. Үзеңнең ул бит инде фольклор, халык җырлары бөтен җырларның нигезе булып тора. Әлбәттә. Бу инде минем әткәй бик каты җырлыйдыр бит. Янки дә җырчы, безнең нәсел гомумән җырчы нәсел. Шуңарга күрә бу балачактан ана сөте белән кергәндер дип уйлыйм. Шулайдыр инде. Чөнки җомга җырын менә халыкка чыгарып, иң беренчесен тарафтан ишетелде бит инде эстрада сәхнәсендә дип әйтик, халык җырын эстрада җырлау дип әйтик микән, аны хәтта бәләкәй балалар да яратып тыңлый торган җырга әверелде улай бит. Тагын шуңа игътибар итәсем килә, менә татар халык җырлары безнең бит инде ул сузып җырлый торган, теге минор, мажор бар дип сөйләшәбез бит инде, һәрвакыт теге моңсу җырлар дип әйтәбез, ләкин сез менә сәхнәгә халкыбызның шаян җырлары бар икән дә күрсәтә алдыгыз. Безнең халык гел җырлап сыкрап кына яшәмәгән, шаира да белгән икән, менә Картов, Ашхабад, аннан соң Җомга, Галигә барам әле, булар бит инде халык җырлары һәм алар теге тиз ритмда башкарыла торган җырлар бит инде. Әле соң вакытта мен безнең дуслар марилар дигән җыр эшләдем. Мен бит күрше авылда безнең мари халкы. Шулар белән аралашып яшәдем. Яшь вакытта җырлый торган җырларымны оештырып, безнең дуслар марилар дигән җырны чыгардым әле мин. Ул да бит фольклор. Фольклор сүздә юк. Фольклор. Фольклорны халык җырын белмәй торып, менә бүгенге көндә йолдыз диләр, көе юк җырларның. Ни сүзләрнең мәгънәсен бик аңлап бетермәйләр. Хатын-кызлар җырлый торган сүзләрне ир кешеләр җырлый, ир кеше җырлый торган сүзләрне хатын-кызлар җырлый. Менә шушы логика дигән нәрсә булырга тиеш бит. Шуны белергә тиешләр. Урысча әйтсәк, искаженный җырлар халыкка барып җитәргә тиеш түгел. Әгәр халык җырын аласың икән, аны менә ничек халыкта сакланган шул килеш җиткерергә кирәк. Әлбәттә. Әгәр дә инде үзең теге сәнгатькә баглыйсың икән, яшәешеңне сәнгатьтә дөрес итеп, менә үзебезнең сәнгатьне күрсәтә белергә тырышырга кирәк. Әлбәттә, мин дә бөтенесен биреп бетерә алмыймдыр. Бөтенесен дә белеп бетереп булмый, абсолютно кешеләр юк. Шулай да кулымнан килгәнчә халык җырларын халыкка элек менә ничек җырланган, шул беренче мәртәбә халыкта җырланган килеш җиткерергә тырышам. Хәмдүнә апа, менә шу урында бүленеп сезнең юбилейга багышланган концертыгыздан бер үзек карап, бер матур җырыгызны тыңлап китик, аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Әйбәтимен кемдер хәл сораса, өйрәнмәгән мескен булырга, тешне кысып түзгән чакларда да, сер бирмәдем гомер юлымда.
Can yılağan şaklar az bulmadı. Rencittiler kayşak uğransız. Ağız tulu kanlı yutup koydum. Düzem buldum karısız. Can yılağan şaklar az bulmadı. Rencittiler kayşak uğransız. Ağız tulu kanlı yutup koydum. Düzem buldum karısız. Eybet bilen eybet bulmasa da kimnin hali kirek kimlerge. Zamananın bugün anlaşılmay. Bastı üstke kilgen melleri. Ufun gibi zaman bitirilen. Dünya kayını iller darkalar. Zamananın aşkın tizliğine Yer mi diyen şaykalar. Bugün bizning Dünья studiyasendә кунакта Татарстанның халык артисты легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева. Әлегенә мотор җыр тыңлап китте Хәмдүнә апай, менә үзәккә үздерә торган итеп җырлыйсыз. Менә бу җырга, моңа мәхәббәт туган яктан, туган авылдан да бирелгәндер. Авылыгыз, Башкортстан ягында туып үскән туган авылыгыз Котлыяр белән дә таныштырып китегез әле. Безнең Котлыяр авылы башкорт җирендә Котлыяр дигән кеше әткәй сөйләве буенча беләм, шундый землемир булган, Утмурт кешесе. Ул килеп җир бүлеп биргән. Безнең ата-бабаларыбыз менә Иван патша Казан ханлыгын килеп аскач, кешеләрне чукындыра башлый бит. Шул чукынудан качып киткән нәсел безнең. Шулар Кайсы яктан качып киткән инде булар? Менә безнең нидә урындагы диалектлар иш дигән диалектлар бар. Әтнә белән Орша тирәсендә сөйләнә торган сөйләм бездә. Безнең бәлки туганнардадыр. Менә шул яктан күчмәделәр микән дип үзем фикерлим. Ата-бабаларым күрәсең, ул хәлле кешеләр булган, ул күчеп китәрлек булгач, мин үземне әткәй сөйләдер инде. Казан ягыннан Татарстаннан дип сөйләмәйдер, Казан җирлегеннән килгән халык дип сөйләйдер безнең әткәй. Мин шуңа күрә үземне Казан җирлегеннән чыккан нәсел дип йөртәм. Туган нигез саклана авылда. Саклана. Менә сеңлекәшкә йорт тергезеп бирдем. Сеңлекәшем авылдан киткәне юк дип әйтергә була. Кышкылыкка гына Благовещен шәһәренә килә, Уфа янындагы. Менә әткәйнең васыяте, әнкәйнең васыяте буенча үзегез исән вакытта йорт җимерелеп ятмасын дигән васыят алдык без. Шуңа күрә кулдан килгәнчә тырыштырып, төзекләндереп торабыз. Нигезен саклыйсыз. Әй. Хәмдүнә апа, менә хәзер яңадан татар эстрадага әйләнеп кайтсак, менә бүгенге эстрада сәнгатенә син ничек бир идең? Синең моңа хукукың бар. Син инде татар җыр сәнгатенә 40 елдан артык хезмәт итә торган җырчы, Татарстанның халык артисты. Инде Хәмдүнә Тимергалиева дип әйтишкә, сиңа җырламасаң да була торгандыр, сәхнәгә чыгып кергә генә. Чөнки сине игълан итишкә халык басып кул чаба, әле синең җырың башланган шу. Синең моңа хукукың бар. Минем бик хәтерем кала, менә концертларга бит инде җырчыларны сөеп, юк акчасын бар итеп концертларга йөргән безнең халык бар бит инде. Шуларга фонограммага чыгып авыз ачкан җырчыларны мин өнәмим. Бу бит инде хыянат. Тормышта ике килеп яшәмисең, булган гомереңдә, булган тавышың белән халыкка хезмәттәргә кирәк. Әгәр син шул профессионал алгансың икән. Шул миссияң шул булса дигән. Шул миссияның алгансың икән, шунда син торлыклы булып калырга тиешсең. Гомумән мин микрофонга авыз ачып торган җырчыларны өнәмим. Гомерем буена микрофонга авыз ачып тормадым. Безнең заманда андый нәрсә булмады бит. Ул менә соңгы бер 20 еллар эчендә килеп чыкты, теге аккомпанементны язу, фонограммага авыз ачу, соңгы вакытларда бер 20 ел эчендә килеп чыкты ул. Аның андый нәрсә булмады бит безнең. Менә концерт программамда көненә
2 сеанс ташлаған вакытлар булды. Һәр бер концертта 25 җыр җырлый идем мин. Менә җырланган бит. Баянга да, ана кире теге эстрадный җырга да мен гомер буе яхшы музыкантлар белән эшләдем. Вадим Усманов минем музыкальный барис дигән адәм бар иде. Ул инде вафат булды. Яхшы баянчылар белән эшләдем. Ирек Галимов, Фәрит Хатипов берничә җырлаган җырчым. Аның җырларын бик күп җырладым. Фәрит Хатиповның җырлары, менә әйтик, һаман яратам дигән җырын гына Илһам абый яшь вакытта җырлый башлаган, бүген дә актуаль. Актуаль. Анан Альфред Якшимбетов, соң вакытта бик яратам Илфат Шайховның уйнаган о Салават группасында. Матур баянчылар бар бүгенге көнне. Җырларлык. Әйе. Кушылып җырларлык баянчылар. Кушылып җырларлык баянчылар бар әле. Эс калдылар алар. Бүтән баян тартан кеше бит әле ул уйный дигән сүз түгел. Әлбәттә. Уйнаучының уйнаучысы була. Уйнаучылар әле Худайга шөкер барлар. Хәмдүнә апа менә бер көнне бергә очраштык, җырладыгыз Ринат Вәлиев һәм Айнур Моратов. Рәхәтләнеп җырладым бит, әйбит. Әйе. Искиткеч матур баянчылар. Әйе, рәхәтләнеп уйныйлар. Рәхәтләнеп җырларга була. Рәхәтләнеп җырларга була. Алар виртуоз. Хәмдүнә апа менә син әйткәннәр, ама син энергетикаң шундый көчле. Син залга чыгып басышка, залны бергә җыеп аласың, бер йодрык итеп. Менә студияда утырасың, син менә рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга була. Ул бүтән көчле була торган әйбер түгел бит. Бу Худай тарафыннан бирелгән, сиңа бирелгән бер байлыктыр инде магайын. Энергетика булып халыкны бергә туплап тора алу. Шулайдыр инде, менә әйбәт җырлыйсың дип әйтәләр. Мин әйбәт җырлаганны үзем белмим. Ничек бармын чыгам да шулай җырлыйм инде. Әйе, сокланарлык, субханалла, күз генә тимәсен. Иң мөһиме күз тимәсен, әле җырларга да җырларга язсын, узак итеп. Матур итеп, менә халык ярата торган җырчы булып узак яшәргә язсын. Амин. Хәмдүнә апа тагын бер нем, бит инде җырчы кеше гастрольдә дә еш җырлый, ләкин бит шәхси тормышы да була. Менә җәй көнне ничә дә кушылтырасың да син бакчада буласың. Сабан туйлардан тыш инде бу. Бакчада ниләр белән шөгыльләнәсең? Бакчада кеше утыртканнарны утыртам. Кишерен, суганын, помидорын, хыярын, бүтән төрлесен дә утыртырга тырышам. Теге булдыралам да шикелле. Үсәләр дә. Алмаларым бар, карлыганнарым бар, үземә күрә бүтән нәрсәсе бар. Инде Аллаһка шөкер, әнкәшем Илһам Шәриф җырчы битендә ул да булса бакчада. Бергә шулай итеп, матур итеп җәйләрне үткәреп бирәбез. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Хәмдүнә апа, менә бүген көндә үзеңгә нинди теләгең бар? Җырчы буларак. Гомумән. Җырчы буларак та, кеше буларак та, хатын-кыз буларак та. Кеше буларак бигрәк үземә сәламәтлек телим. Матур итеп, аякта йөреп, исән яшәп, сау сәламәт яшәсәм ярар идемен. Җырчы буларак бигрәк күп әле җырлармаган җырларым күп. Хәмдүнә апа, менә шушы теләкләрен тормышка ашсын. Без шушы теләктә калабыз. Барлык безне тыңлап, карап утыручы Дөнья студиясе тыңлаучылары, тамашачылары исеменнән дә. Худай кушса, әле синең январь аенда концертларың булачак. Без әле концертлар алдыннан кабат синең белән элемтәгә чыгарбыз. Кабат безнең Дөнья студиясенең караучылар белән элемтәгә керебез. Һәм без ул вакытта бер лотереяда уйнатып алырбыз әле. Лотереяга беләсезме, алдан ук әйтеп куям концертыма. Чакыру булачак, Алла бирсә. Без менә декабрь айларында кабат сезнең белән очрашып, сораулар биреп, тамашачының сорауларын җыеп алып, сезгә җиткеребез. Һәм иң матур, иң кызык сорау бирүчегә без әлбәттә бүләк әзерләп куярбыз. Без сезгә Хәмдүнә апа бүгін килгәнегез өчен, безнең белән булганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Исән сау булыгыз, без сезне яратабыз. Үзегезгә зур рәхмәт әйтәсем килә, игътибар итеп чакырганыгыз өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле караучыларыбыз, бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.